Күк серләре җирдә, айда, бар җиһанда. Һич ашыкмый ачылырга серләр кешелеккә. Моның өчен оча белү кирәк, нык канатлар, ачкычлары ул серләрнең җиде күктә. Күк серләре җиһан китабында. Җиде катка бүлгәләнеп таратылган китап. Эзлә, сәлкеш, өлешләрен җиһан китабының. Күк серләрен эзлә, эзлә һәм тап. Күк капусы җиде катлы. Һәр катының үз йозагы, үз ачкычы. Сәмрух бирде сәлкешләргә алтын каурый. Тырышыгыз, чишегез дип күкләр башваткычын. Ачкычларны йозакларга көйләр, күктән күккә үтәр, бары җитез, зирәк. Менү өчен җиде күккә, офыкларны иңли алган акыл канатлары, белем кирәк. Тупла белем тамырлардан, Белем булып күңелләргә сеңгән энҗе-мәрҗәннәрдән. Кайда акыл, кайда фәннәр, шуннан тупла белем, укы, өйрән. Син очарсың, каурый сызган, язган китап канатларың белем белән. Сәмрух биргән алтын каурый каләм белән языла ул белем. Сәмрух биргән алтын каурый каләм белән туплана ул гыйлем. Белем гыйлем тезмәләрен саклый тага канат итеп, газиз туган телем. Өзек-өзек гыйлемнәрне җиде каттан бер тупламга җыя-җыя, Күккә менә-менә, мин ышанам, килер вакыт, сәләтлеләр, төшенерсез Җиһан китабының серләренә. Алкышлап каршы алыгыз! Сәрур ел премиясенең финалистлары! Финалисты ежегодной премии команды молодежи «Сәләт» Сәрур 2016! Исәнмесез, кадерле дуслар, сәлкеш, әйдәманнар, бар җитәкләр, биредәге, сәләттәге ветераннар, тугры итеп хезмәт итүчеләр, бирегә килгән хөрмәтле кунаклар һәм безнең мөхтәрәм остазлар. Исәнмесез! Сәләтнең сәләтле яшьләрен бүләкләү Сәмрух 2016 ел премиясендә без сезне сәламлибез! Әйдәгез үз-үзебезгә һәм инде бу зарыгып көтелгән вакыйга хөрмәтенә тагын бер тапкыр шаулатып алкышлап алыйк әле. Сәләтнең өчен көчле алкышласалар, нәкъ шулай итеп. Сегодня мы подводим итоги работы движения «Сәләт» за 2016 год. И говорим спасибо, награждаем тех, кто своей активностью и трудом развивается сам и развивает «Сәләт». Эх, Гөлназ, ник без 2005 ел нәтиҗәләрен игълан итмибез икән, ә? Без дә синең белән ел әйдәманы булыр өчен көрәш алып барыр идек. Биләр каласы каласын ел алан итәргә тырышыр идек, ә? Но в то время, спасибо за поддержку, в то время действительно побороться за этот титул было бы намного легче, чем сейчас. Потому что сейчас намного больше аланов, их 25, и больше 300 әйдаманов. Сорап карыйк әле, менә монда утыручылар кайсы алан өчен җан аталар икән, ә? Җан аталар бармы монда? Юк, а, ул нәрсә дигән сүз? Бу а, ул нинди алан? Без ишетмибез. Кайсы аланнар биредә утыра? Менә без инде башкача бөтенләй сәләтче. Дөрестән дә, Гөлназ, безнең белән, без синең белән сәләттә әйдаман булганга да 10 елдан артык вакыт узып та киткән. Бу вакыт эчендә Биләр каласында тулысынча Фәнсар фәнни үзәк барлыкка килде. Ә элек бит без бу турыда бары тик хыяллана гына аладык бит. Хәтта 2016 елда да бик күп яңалыклар булды Сәләттә, һәм ул нинди яңалыклар икәнлеген без кабаттан исебезгә төшереп, экранга карап узыйк әле. Сәләт хәрәкәте Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләренең интеллектуаль иҗат потенциалын ачу һәм үстерү системасы. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән Сәләт бүген республикабызның брендына әверелде. Чит төбәкләрдә дә танылу алды. Үзенең 23 еллык тарихында Сәләт 100 меңнән артык сәләтле баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. 2016 елда Сәләт хәрәкәте тарафыннан 50-дән артык проект башкарылды. Татарстан, Башкортстан, Чувашия һәм Самара төбәкләрендә 20-дән артык сәламәтләндерү лагере эшләде. Төбәкара Болгар туган тел форумы, Халыкара уку-укыту Сәләт яшьләр форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында Ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы уздырылды. Татарстан, Башкортстан республикаларында, Самара өлкәсендә 22 Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2016 елда инде традициягә әверелгән Сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак билгеле академик Махмутов исемендәге Фәнсар мәктәбе һәм Әйдаманнар мәктәбе уздырылды. Әйдаманнар мәктәбе Сәләтнең җәйге проектлары өчен 300 ләп әйдаман әзерләде. Сәләтнең меңләгән катнашучылары өчен Биләрдә ел әйләнәсе эшләүче сәләтле балалар һәм яшьләрнең Фәнсар фән һәм мәгариф үзәгендә һәр атна саен Сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Яңа проектларның кайберләрен искә төшереп үтик. Мирза Исмәгыйль улы Махмутов исемендәге Фәнсар мәктәбенең республика күләм фәнни гамәли конференциясе. Әнвәр хәйри укулары. Сәләт гаиләләре өчен бәләкәч мәйданчыгы. Сәләт ветераннары форумы. Санак лаб уку-укыту лабораториясе. Сәләт проектларында катнашу өчен сәләтле балалар барлык уңышларын күрсәтеп, портфолио сәләт.ру сайтында теркәлү узалар. Шулай итеп, 2016 елның нәтиҗәләрен без бүген ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мохите, акыл, рух, тел берлеге. шундый вакыйгаларга, яңа ачышларга һәм үзгәрешләргә бай булды. Ә Сәләт ул чынлап та мөмкинлекләр мөхите. Монда дусларыңны, фикердәшләреңне табасың. Һәм ниндидер башыңда булган идеяләрне, планнарны тормышка ашырасың. Бүген Сәләт ул идеяларны, планнарын тормышка ашыру, үзеңне беренче тапкыр җитәкче ролендә сынап карау, остазлардан кадерле киңәшләр алу мөмкинлеге дә. Давайте за это скажем большое, огромное человеческое спасибо нашим ключевым партнерам, без которых все вышесказанное не было бы реальным. В первую очередь, конечно, Министерство по делам молодежи и спорту Республики Татарстан, наши аплодисменты. Спасибо Министерству образования и науки, наши бурные аплодисменты. Министерству культуры, Министерству строительства, Министерству экологии и природных ресурсов Республики Татарстан, а также всем-всем-всем, кто нас поддерживает и помогает. Наши аплодисменты! Әлбәттә инде, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановка һәрдаим ярдәм күрсәтеп торганы өчен аерым зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Көчле алкышлар! Инде рәхмәт сүзләреннән соң без әкрен-әкренләп премияләргә кереп китербез һәм бүгенге премияне 2016 елда Сәләт эшчәнлегендә үзен үрнәк итеп күрсәткән махсус стипендия тапшырудан башлыйсы килә. Көчле алкышлар белән сәхнәгә чакырабыз. Чулпан Фатыхова, Сәлкеш, әйдаман, өлкән әйдаман. Гүзәл Гайнанова, Мирах проектының җитәкчесе. Ләйсән Сабитова, Санат Лак проектының җитәкчесе. Аларга җыела торган выступление алкышлыйбыз, аларга көчләр бирәбез. Аларны котлыйбыз, шушындый матур, чибәр һәм алар әлеге зур сәхнәгә басып торалар. Сезнең алкышларыгыз астында, әлбәттә. Для официального открытия премии и вручения стипендии «Сәләт» на сцену приглашается исполнительный директор фонда «Сәләт» Тимур Сулейманов. Сәләт фондының башкарма директоры Тимур Сулейманов. Сәлам, сәлам! Кәеф ничек? Рәхәт. Менә чын-чынлап Сәләт мөхите. Һәм әлбәттә, без рәхмәт сүзләребездән башладык һәм дәвам итәбез дә. Минем зур рәхмәт әйтәсем килә иң беренчедән сәлкешләргә. Сәлкешләргә, сезгә һәм сезнең әти-әниләрегезгә. Әйдәгез әле алкышлыйк. Чөнки Сәләт ул бүген шундый, чөнки сез шундый. Һәм без менә нәкъ сезнең кебек һәрвакыт тагын да әйбәтрәк булырга омтылабыз, тырышабыз, бары тик сезнең өчен. Һәм әйдәгез без Сәләт исеменнән, сәлкешләр исеменнән, әти-әниләр исеменнән шулай ук алкышлыйк, әлбәттә, безнең дусларыбызны, партнерларыбызны, остазларыбызны. Чөнки әлбәттә, ул уртак эшебез һәм без аны башкарабыз сезнең белән бергә. Министрлыклар, хөкүмәтебез һәм безнең президентыбыз. Алкышлар. Аерым зур сәлам мин сезгә җиткерәм. Менә 2 сәгать элек сөйләштек телефоннан Әдип Әлмир белән. Һәм Әдип Әлмир һәм шулай ук хәзерге вакытта менә шул кечкенә матур булса да, әмма монда 500 кеше генә сыя ала шушы залга. Шушы зал сыйдыра алмаган безнең фикердәшләребез, башка сәлкешләр, башка районнарда, башка шәһәрләрдә безне хәзерге вакытта күзәтеп торалар, карыйлар. Онлайн трансляция аша. Әйдәгез аларга да алкышлыйк һәм алардан һәм махсус сәлам Әдип Әлмирдән сезгә җиткерәм, мәгез тотыгыз. Бүген барыбыз да җиңүчеләр. Әнә теге матур урыннарда утыручы безнең финалистларның бер өлеше. Менә бу якта матур елмаеп, әйе, үз-үзләрен алкышлап һәм без кушылып, безгә безне сәламлиләр икенче өлеше. Һәм менә монда өч матур, сәләтле безнең баш җитәкләребез, кызларыбыз. Әйдәгез аларны алкышлыйк. Һәм мин бик шатмын, сезнең исеменнән, Сәләт исеменнән махсус стипендияне аларга тапшырырга. Афәрин! Кызлар, китәргә ашыкмагыз, без әле истәлеккә бер фото да ясаячакбыз. Әйдәгез истәлеккә фотография. Фото на память под наши бурные аплодисменты и наши поздравления. Әйдәгез дөрестән дә кызлар өчен сөйлик, аларга алкышларыбызны жәлләмик. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт Тимурга. Без әле аны шушы зур сәхнәдә бүген тагын күрербез. Фәнилә, син сизәсеңме, син тоясыңмы, залда киеренкелек хисе артканнан арта бара. Бигрәк тә ул финалистларда сизелә, моңа гаҗәпләнерлек тә түгел. Бүгенге чараның төп шәхесләре нәкъ менә безнең финалистлар. Һәм без, дуслар, Ел паблигы номинациясен бүләкләү өлешенә күчәбез. Итак, внимание на экран, финалисты премии «Сәмрух» в номинации «Паблик года». Без Безнең фикер паблигы. 2014 елдан актив эшли башладык. Безнең фикер паблигының кызыксынучылар саны 13 мең кешедән артып китте. Ә рубрикалар катнашучыларның күз аллауларын киңәйтте. Безнең паблигыбызның исеме Сәләт Азнакай. Бүгенге көндә безне 500 дән артык кеше карый. Паблигыбызның иң популяр язмасы ул әйдаманнарның сәлкешләргә язылган трейлеры. Син дә читтә калма, кер һәм күп кызыклы һәм файдалы мәгълүмат табырсың. Без Югары Тегермәнлек Сәләт клубы. Группабызның иң популяр язмалары булып Көн кадагы рубрикасы тора. Ә сез Әкәм-төкәмнең өч елга кадәр йоклый икәнен белә идегезме? Тагы да кызыграк мәгълүмат беләсегез килсә, безнең төркемгә язылыгыз. Без Сәләт Стар паблигы. Иң укылган язмалар, коллекцияне тәэмин итү һәм, әлбәттә, акцияләр, бүләкләр уйнату. Иң шәп фотолар, кызыклы һәм күп төрле яңалыклар бездә. Син дә безгә кушыл! Безнең пабликның исеме Сәләт Бөгелмә клубы. Безнең белән 200 юлы кеше дус. Соңгы конкурста аеруча күп кеше катнаша. Ул конкурста футболка отып була. Безнең белән бик күңеле, кушылыгыз! Сәлам! Без Сәләт Аксубай клубы паблигы. Иң популяр язма Хәерле иртә, кадерле сәлкешләр! Һәр көнне елмаеп каршылагыз. Безнең үзенчәлегебез, без дус, тату, позитив, актив, гармония дулкынында һәм без сине көтәбез. Безнең паблигыбызның исеме Сәләт Яшел Үзән клубы. Паблигыбызның иң күп каралган язмалар Безнең фикер уены һәм Сәмрух ел премиясендә катнашуыбыз. Паблигыбызның төп үзенчәлеге татар телен популярлаштыру. Һәм хәзер үк Сәләт Яшел Үзән клубының паблигына кер һәм языл. Сез языла торган арада без бирегә сәхнәгә лауреатларны чакырабыз. Сәләт Бөгелмә! Югары Тегермәнлек Сәләт клубы! Безнең фикер! Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз, алкышлыйбыз! Бүген кул чабарга бәйгә, шуңа күрә алкышларыгызны жәлләмәгез. Ә хәзер, кадерле дуслар, алкышлар шулай ук Ел паблигы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунакларыбызны чакырабыз. Для объявления победителя премии «Сәмрух 2016» в номинации «Паблик года» на сцену приглашается заместитель министра по делам молодежи и спорту Республики Татарстан Рустам Маратович Гарифуллин. Добрый вечер, уважаемые друзья, уважаемые почетные гости. Разрешите мне от имени Министерства по делам молодежи и спорту, от имени миллиона армии молодежи и спортсменов нашей прекрасной республики поприветствовать вас, самых творчески одаренных, самых прекрасных, симпатичных, хороших людей, которые собрал сегодня этот прекрасный зал. Заместитель министра спорта Гурнетра. Есть, благодаря вам, благодаря фонду «Салят», благодаря государственному бюджетному учреждению «Салят», выстроилась целая прекраснейшая система по воспитанию творческой, одаренной молодежи. И благодаря поддержке руководства республики, лично президента нашей республики, теперь у вас есть дом «Салят», у вас есть лагерь «Салят», у вас есть все для того, чтобы вы могли реализовать свой творческий потенциал. Я вам желаю успехов на этом поприще, чтобы это все пришло в пользу вам и нашей прекрасной республике. А та номинация, которую мы сейчас награждаем, иной раз даже говорят, не важно, как что-то провести, как важно это дело все показать, сейчас уже и представить в интернете. И эти ребята как раз этим и занимаются. Успехов вам! Спасибо огромное, Рустам Маратович. Итак, сейчас мы узнаем имя победителя. Победитель в этой номинации Югоры. Тегермәнлек. Салам клубы. Премия җиңүчеләренә Самрус символикасы белән кыйммәтле бүләкләр fan.salat.biz мәйданчыгында акча җыю нәтиҗәләре буенча билгеләнәчәк акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән шушы кадерле Самрук сыны тапшырыла. Ел паблигы номинациясендә җиңүчеләргә кайнар алкышлар һәм истәлеккә фото. Делаем общее фото на память по нашим бурным аплодисменты и отдельное спасибо за поддержку и помощь официальному спонсору премии студии эффективных тренировок Luxury Fit. Огромное спасибо. Еще раз аплодисменты победителю. Дуслар, һәр кешенең тормышында шәхес буларак формалашканда аеруча әһәмиятле роль уйный торган кешеләр була. Әлбәттә, һәм ул кеше сиңа кирәкле чагында ниндидер киңәшләрне әйтеп җибәрә, туры юл күрсәтә, һәм сиңа чынлап та үзенең фикере белән ярдәм итә. Ну, сиңа аңлатып торам, син бит инде үзең әйдаман булган кеше. Хәтерлисеңме елларны? Әлбәттә, инде әлбәттә, Сәләт Биләр каласында 18 онытылмаслык көн. Гөлназ, без бит синең белән кулдашлар да идек. Әйе, Фәнил, мин барысын да хәтерлим. Барысын да хәтерлисең? Менә барысын да хәтерлим. Әйдә берәр тапкыр менә гаиләләр белән җыелышып утырып, шушы барысын искә төшереп утырырбыз. Дуслар, әйдәгез, дәвам итик. Дәвам итик әле. Биләр, сез мондамы? Сәләт, сез мондамы? А давайте сейчас также поаплодируем нашим любимым эйдаманам, которые находятся в этом зале. Наши аплодисменты, ну как-то так прям так пассивно мы аплодируем нашим любимым эйдаманам. Ну и не будем больше вас томить ожиданиями и перейдем к следующей номинации. Ел эйдаманы. Чулпан Фатыхова, Сәләттә 2008 елдан. Әйдаман эшендә иң мөһиме ул балаларның бәхетле йөзләрен күрү. Минем өчен иң зур уңыш ул әлбәттә әйдаман булу. Ә әйдаман ул үз эшенә гашыйк булган, балаларны яратучы кеше. Мин Фәнил Хәсәнов. Мин Сәләттә 2012 елдан. Әйдаман эшендә иң мөһим әйбер ул балаларның сәламәтлеге. Иң зур казанышым икенче дәрәҗә. Әйдаман ул үрнәк һәм балаларга белем бирә торган китап. Мин Ләйсән Вәлиева. Сәләт дөньясына беренче тапкыр 2013 елда аяк бастым. Минемчә, әйдаман эшендә иң мөһиме балаларны ярату. Әйдаман буларак иң зур казанышым бүгенге көнгә кадәр сәлкешләрем белән тыгыз элемтәдә торам. Сәлам, мин Фәннур Шәйхетдинов. Сәләттә 2010 елдан. Әйдаман буларак иң зур уңышым, ул минемчә, үземнең балаларга яхшы яктан тәэсир итү. Күргәнегезчә, әлеге номинациядә 4 лауреат. Алар һәммәсе дә зур сынау аша үттеләр. Санаулы минутлардан соң җиңүченең исемен яңгыратачакбыз. Итак, на сцену приглашаются наши лауреаты в номинации «Ел әйдаманы». Ләйсән Валиева! Фәннур Шәйхетдинов! Чулпан Фатыйхова! Һәм минем адаш Фәнил Хәсәнов! Безнең әйдаманнарга төп урынны бирик. Ә сез кем өчен чабатасыз, дуслар? Инде аңлашылды, барысы өчен дә чабалар, ләкин видеоны карап киткәндә без күрдек, кайбер тамакларын ерта-ерта кычкырдылар үзләренең әйдаманнары өчен. Сез әлбәттә барыгыз да җиңүчеләр, сез әлбәттә барыгыз да яхшы лидер әйдаманнар, ләкин бүген бәхет бары тик берегезгә генә елмаячак. Әлеге номинациядә җиңүчене билгеләү өчен зур шатлык һәм хөрмәт белән мөхтәрәм кунакларыбызны чакырабыз. Итак, для объявления победителя в номинации «Ел әйдаманы» на сцену приглашаются заместитель руководителя исполнительного комитета по социальным вопросам Алексеевского района Николай Петрович Чурин и депутат Государственного совета Республики Татарстан Артем Вячеславович Прокопьев. Под наши аплодисменты мы приветствуем наших уважаемых гостей. Дорогие друзья, во-первых, я с удовольствием приветствую этот зал, полный талантливых ребят. И у нас такая интересная номинация, да, есть несколько людей, которые человек помнит всю жизнь. Это, конечно, его родители, это лучшие учителя, и я считаю, это лучшие вожатые. Это не просто люди, которые воспитывают, да, которые воспитатели. Это люди, которые умеют вдохновить и показать ребятам новые вершины, которые надо покорять. И сегодня мы именно таких людей будем номинировать. Кадерле Сәләт! Хөрмәтле кунаклар! Мин дә Биләрдән. Биләр башкалалы, Биләр динле, ислам динен кабул иткән шәһәр. Биләр чишмәле, Биләр Кол Галиле, Биләр сәләтле, Сәләт Биләрне инде 20 ел буе. Биләргә җыеп, балаларны сәләтле итүче әйдаманнар, сәләтнең иң эшчән кешеләре, алар кырмыскалар. Аларны чын күңелдән тәбрик итәм. Желаю быть здоровыми, быть больными и быть счастливыми, а больными только любовью. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, инде хәзер җиңүченең исемен дә беләчәкбез. Победитель в этой номинации Фаннур Шайхетдинов. Фаннур Шайхетдинов! Премия җиңүчеләренә Самрук Символикс белән кыйммәтле бүләкләр. Фан Сәләт Бис мәйданчыгында акча җыю нәтиҗәләре буенча билгеләнәчәк акчаларда премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм Самрук сыны тапшырыла. Шулай ук премиянең лауреатлары «Видимый свет» иҗат студиясенең сертификатлар белән дә бүләкләнә. Дуслар, безнең алкышлар. Сертификатыбызны оныта күрмәгез, үзегез белән алып төшеп китегез. Ул шулай ук бүләк. Спасибо нашим гостям. Аплодисменты победителю! Алкышлар әйдаманнарга! Фаниль, а ты поддержал победителей премии «Сямрух» на Фан Сәләт Бис? Конечно, Гульнас, поддержал Азин. Мин тоже, әйе. Сейчас я хочу видеорежиссеру показать картинку с сайта Фан чтобы мы все могли увидеть призовой фонд премии «Самрук», который мы сформировали своими руками. Давайте посмотрим. Вау! Яхшы акча бу! Ләкин әле нәтиҗәгә төп максатка шактый бар. Дуслар, әгәр дә кемдер өлгермәде икән, борчылмагыз. Әле соң түгел. Fan.salat.biz сайтына кереп, җиңүчеләргә ярдәм итегез. Кыскача әйткәндә, поддержите, короче. Ә инде кемнәр, менә Гөлназ дөресен әйткәндә, интернетта бар шундый видео. Ул видео бик күп караулар, рекордларны бәрә караулар буенча һәм бик күп лайклар җыя. Нәкъ менә шушы видеоны карау минем үземә этәргеч бирде шушы акциягә ярдәм итәргә һәм шушы акциягә кушылырга. Шуңа күрә Бәлкем әле бу акциягә кушылмаганнар бардыр. Хәзер алар да бу видеоны карап, синең артыңнан барыр. Әле бәлки залда бу видеоны карамаган кешеләр дә бардыр. Шуңа күрә рәхим итегез экраннарга. Внимание! Такого еще не было. Не было. Вообще не было. Как у меня акцента? Вообще не было. Сәләт мөхитендә мондый хәлнең булганы юк иде әле. Һәрберебез. Каждый из нас. Каждый из нас. Теперь каждый может внести свой вклад. В этом году мы сами формируем призовой фонд премии «Самрух». Синең моңарчы Самрух турында ишеткәнең юк идемени? Это событие республиканского масштаба. Да что там республиканского? Всемирного. Сәләт ул дөнья бит. Которое затронет все общество. Студенчество. Мәктәп балаларын, аларның әти-әниләрен. Трудоспособное население. Даже Спайдермен. Да, мы стали забывать про Спайдермена. Самрук – это ежегодная премия «Сәләт», где награждают самых талантливых, самых лучших, самых ответственных людей. Сәләтле кеше танылырга тиеш. Мин Самрукта җиңәргә телим. Я выиграла в прошлом году и теперь хочу помочь другим. И ты тоже хочешь. Чөнки Сәләт ул без. Когда-то поддержали меня, а сегодня это делаю я. И я. И я. Потому что идеи, в которые мы верим, должны воплощаться в жизнь. Тормышка ашарга тиеш. Тормышка ашарга тиеш. И мы в силах помочь этому. Я инвестирую в будущее. Мин киләчәккә өлеш кертәм. Я инвестирую в будущее. Будущее. Что делать? Нужно просто зайти на сайт. Зайди на сайт. Ты что, думаешь, я не вижу, что ли? Ты же не зашел. Зайди на сайт. Мы формируем призовой фонд премии «Самрук». Я поддержал. Поддержи и ты. Дуслар, әлегә күрмәгән булсагыз, Fan.Biz, керегез һәм, әлбәттә, давайте все вместе поддержим. Гөлназ, беләсеңме, менә мин монда санап чыктым, санап-санап бик озак санадым. 1994 елдан Сәләт 2000-нән артык әйдаман һәм 400 ләп өлкән әйдаман әзерләгән. Бу чынлап та зур сан, менә хәзер мин исемә төшерәм дә, мин үземнең әйдаманым белән бик горурлана идем һәм аңа соклана идем, бигрәк тә аеруча туры таяк вакытында һәм төнге планеркаларда. Ә инде бу дөрестән дә шулай, бөтен кеше йокларга ята, син хәтта төшеңдә дә үзеңнең әйдаманыңны күрәсең. Ә өлкән әйдаманыңны уянгач инде ул сиңа күз каршына килеп баса шунда ук. Фәнил, вот все в шутку переводит, да? На самом деле я хотела добавить какой-то торжественности, потому что өлкән әйдаман – это такой человек, это Бог просто, ты на него смотришь, да? Ты берешь пример, ты восхищаешься этим человеком. В общем, өлкән әйдаман – это әйдаман Әйдаманов. Игътибар экраннарга Ел өлкән әйдаманы номинациясе. Сәлам. Мин Алия Валеева. Иң шәп өлкән әйдаман ул беренчедән лидер, икенчедән бик яхшы оештыручы. Шулай ук бик таләпчән булырга тиеш. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләк ул мәхәббәт. Мин Алсу Ганиева. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләк ул бала шатлыгы. Тормыштагы казанышым оста җитәкче булу. Идеаль өлкән әйдаман ул мин. Мин Гөлия Мухтарова. Өлкән әйдаман төрле ситуацияләрдән чыгу юлын таба белергә тиеш. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләгем ул ихлас елмаю. Иң зур казанышым тәҗрибә. Мин Диләрә Халитова. Буыннан буынга авылыбызның рухын тапшыру, сәлкешләрдә Биләр җиренә карата мәхәббәт тудыру бу өлкән әйдаманның эше. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләгем ул аларның хыялый күзләрен күрү. Иң зур казанышым әйдаманнар ярышында финалга узу. Әйдәгез әле финалистларны тагын бер тапкыр көчле алкышлар бүләк итик. Сәләтне үстерүгә керткән зур өлешләре өчен аларга тагын бер тапкыр мең рәхмәт. Сәхнәгә чакырабыз үзләре Алия Валиева. Диләрә Халитова. Гөлия Мухтарова. Алсу Ганиева. Ула, ула, ула. Это наши финалисты в номинации Ел өлкән әйдаманы. Кандидатлар күп, ләкин җиңүче берәү генә. Ел өлкән әйдаманы номинациясе җиңүчесен билгеләр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппаратының социаль үсеш белән идарә итү бүлеге җитәкчесе урынбасары, Сәләт ветераннары клубы рәисе Алмаз Хәбибуллин һәм Казан шәһәренең балалар һәм яшьләр комитеты рәисе урынбасары Марат Уразаевны дәшәбез. Исәнмесез, хәерле көн, сәләтле яшьләр, сәләтле кешеләр. Беренчедән сезне Татарстан хөкүмәте исеменнән барыгызны да шушы олуг бәйрәм белән һәм матур гына үткәрелгән 2016 ел белән тәбрик итәм. Монда күтәрелгәндә бер уй килде. Сезгә килгәндерме, юктырмы? Ничәптер өлкән әйдәманнар арасында егетләребез юк. Ну, икенче елга бәлки алар булыр дип ышанасы килә. Ни әйтәсем килә? Бәлки тагын да Алмаз абый тарихка кайта дип әйтерсегез. Сәләтне башлаганда бер матур традиция бар иде. Без Марат Мансурович приказы белән Татарстан Республикасында училищелар арасында сәләткә әйдәманнар сайлау үткәрдек. Һәм ул бөтен училищелар буенча безнең барды. Шул ук традицияне кайтарырга монда яшьләр эшләре буенча министерстводан кешеләр бар. Ул эшне быел башлап, ничек тә булса икенче елга башлар тамамларга ия. Нәрсә әйтәсем килә? Өлкән әйдәман ул әйдәманнар өчен әти дә, әни дә. Аның белән киңәшергә, балаларның кайгыларын, шатлыкларын бергә тоялар. Шуңа күрә аларга тазалык, саулык, бәхет телим. Рәхмәт, бик зур. Добрый вечер, уважаемые друзья. Это бешеная энергетика в зале. Просто спасибо вам огромное. Незабываемый вечер. Хочется, чтобы мы все вместе сейчас похлопали организаторам. Спасибо им огромное за такой прекрасный вечер. Очень волнительно. Разрешите вас поприветствовать от лица исполнительного комитета, мэрии города Казани. Спасибо вам огромное, что вы сегодня все здесь собрались, за ваше отличное настроение и за этот прекрасный вечер. Спасибо. Димәк, ел өлкән әйдаманы ул... Димәк, ел өлкән әйдаманы ул Диляра Халитова. Диляра Халитова! Ел өлкән әйдаманы. Премия җиңүчеләренә Самрук символикасы белән кыйммәтле бүләкләр. Фан.сәләт.biz мәйданчыгында акча җыю нәтиҗәләре буенча билгеләнәчәк акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән шушы кадерле Самрук сыны тапшырыла. Кызларга алкышлар күрсәтәйек, дуслар! Рәхмәт кунакларга. Күргәнегезчә, 2016 ел яңа проектларга бай булды. Сәләт Олимп мәктәп олимпиадаларында әзерләү мәктәбе, фәнни гамәли конференцияләр һәм әлбәттә инде яңа аланнар. А мне хочется отдельно отдельно отметить очень хороший проект под названием «Бәләкәч» для детей от 2 до 6 лет. Это своего рода такой детский сад «Сәләт», который объединяет вокруг себя семьи «Сәләт». Ведь для кого-то «Сәләт» — это еще и место встречи со своей судьбой. Ә киләсе чыгышны без Сәләт гаилә проекты авторларына багышлыйбыз. Төп проектны 2006 елда гына түгел, ә менә гомерлеккә диеп чынга ашырган кешеләр нәкъ алар бит. Сәләт гаиләләре. Шуңа күрә аларга да көчле алкышлар бүләк итик әле. Буыннан буынга күчеп барсын. Алар кайчандыр Сәләттә булган, аларның балалары, аннан соң оныклары барысын да Сәләт күрергә бик шат. Бер генә сорау бирәсе килә. Алкышласыннар шул кешеләр, кемнәр Сәләттә кавышып гаилә корганнар һәм бүген залда катнашалар. Мин әйтсәң, Сәләттә гаилә корганнарның балалары дисәң, монда әле алкышлаучылар булыр. Бармы андый балалар? Ә кемнәр Сәләттә гаилә корырга җыена, шулар алкышласыннар әле, әйдәгез. Фәрид алар Андыйлар да бар. Оялып кына, кызарып кына күзләрен аска. Бер-берегезне күреп алгансыздар дип уйлыйм. Егетләр, ничек әзерлек? Ну, ә күрмәсәгез, күрегез, чынлап та Сәләттә танышасың. Кемнәр беләндер гомерлеккә дуслар булып каласың, яратасың. Һәм гомумән әле үзегез беләсез, аланнар тәмамланганнан соң аерылыша алмыйча да озак кына елаша-елаша саубуллашасың. Инде безнең төркем әзер. Мин шуңа күрә игълан итәм. Дуслар, көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәдә Алло проекты. Хәерле кич. Үскәнә күңел урын таба алмый ул үзенә. Берни кирәк түгел, зинһар чыда, син түз генә. Дөнья матур, дөнья ул үзгәрә, син карасаң, минем We're Афәрин, афәрин, афәрин! Алмаз Сәмигуллин. Гөлназ Батталова. Ә барысы бергә алар Алло проекты. Дуслар, хәзер сценарийга бераз яңалык кертеп алырга уйлыйбыз. Сәхнәгә яшь буынны чакырабыз, үзебезнең коллегаларыбызны, якын дусларыбызны чакырасыбыз. Әйе, әлеге егетләр сезгә бик тә таныш, алар үзләренең юмор хисләре белән аерылып торалар, алар шулай ук бик сәләтле һәм интернет социаль челтәрләрдә алар меңләгән лайклар җыялар. Ну, сүзнең кем турында икәнлеген инде аңлап алгансыздыр. Сәхнәдә шикарные! Ислам Тура! Сәлам! Бик зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт! Гөлназ Сафарова, Ильяс Сафаров! Фәнил Вахитов, гафу, Фәнил, гафу. Ислам, бәлки, бәлки син калгандыр әле. Фәнил, Фәнил хәзер миңа лайк куймый инде безнең видеога, все. Исәнмесез, Гөлназ Сәлам. Әлеге сәхнәдә басып торуыбызга Сәләт җырлый номинациясен тәкъдим итүебезгә без чиксез шатбыз. Әйе, бүген Сәләтнең 20 еллык тарихы дәвамында язылган 500 дән артык җыры бар. Әйе, ә менә 2016 елда 20-дән артык җыр язылган. Минемчә, бу вакыйгага элек-зеле алкышлап алыйк. 20-дән артык җыр. Дуслар, хәзер без сезнең белән кечкенә генә уен уйнап алабыз. Хәзер экранда безнең ребуслар булачак. Алар эмодзилардан төзелгән. Кем белә нәрсә ул эмодзи? Гади генә әйткәндә, смайликлар. Смайликлар, Да, әйе. сейчас на экране появятся ребусы, составленные из смайликов. В них зашифрованы сәләтовские песни. Мне кажется, все их знают. Барысы аларны беләсез дип уйлыйм. Әйдәгез башлап җибәрик. Кем белә, кулларыгызны күтәрегез, кычкырыгыз. Димәк, бик бик гади алар. Әйдәгез, беренче, первый, первый. Вот, әйдәгез, кем белә? О, все. Бала кушак һәм гитара, димәк, тыңлыйбыз. Слушаем. Да, совершенно верно. Аплодируйте сами себе, кто отгадал. Молодцы. Әйе, алга таба барабыз, тагын яңа җыр, яңа ребус. Ого. Так, тыңлыйбыз дөрес җавапны. Молодцы, алкышлар. Дөрес. Димәк, яңа җыр, яңа җыр. Әйе, дөрес. Малинки, малинки. Монда биергә дә була. Молодцы, афәрин. Алга таба барабыз. Киләсе ребус. Авыррак бу, авыррак. Кем белә? Хәерле көн, Сәләт аны әйе кемдер әйтте. Тыңлыйбыз, тыңлыйбыз. Һәм инде дәвам итәбез. Ого. Сайра, сайра, нәкъ шулай. Алга таба барабыз. Яңа җыр. Менә булса авыррак, авыррак. Авыррак инде, әлбәттә, гади җырлар бетте. Берәр вариант бармы? Кем белә, кулларыгызны күтәрегез. Менә, менә. Игорь абый. Игорь абый белә, әйдә, Игорь абый. Җырлап кара, микрофонсыз гына. Сәләтчеме? Димәк, димәк, тыңлыйбыз. Әйе, нәкъ шулай. Моны әйдаманнар, өлкән әйдаманнар, директорлар яхшы белә дип уйлыйм. Игорь абыйга аерым алкышлар. Әйдә. Сәләт җырларын беләсең икән. Һәм инде соңгы җыр, соңгы җыр. О, Рухият аланы мондамы? Беренчедән. Юк, белмисезме? Дөнья, бу дөнья безнең кулда. Беренче тыңлыйбыз. Бу дөнья безнең кулда. Эй, молодцы, алкышлар! Аплодисменты самим себе, вы большие молодцы. Афәрин, әйе, кечкенә генә гади конкурс булды һәм дәвам итәбез. Да. Для определения победителей специальной номинации «Сәләт җырлый» в социальных сетях проходило голосование, по итогам которого определилось 4 финалиста. И кто же эти финалисты, друзья, сейчас мы узнаем. Внимание на экран. Сәләт! Без соңгы шәмшир җырын тәкъдим итәбез. Шәмшир соңгы туктатамы, күз яшьләре акмас ничек, күңелдә туган, йөрәктә калган дуслык булды. 2016 аланының җырын тәкъдим итәбез. Җырның исеме Сәләт кочагында. Без сәләт кочагында ялкын һәр сәлекеш карашында яңа үрләрне әзербез яуларга. Бу сәләт азнакай, син дә читтә калма. Мин Энҗе Әхмәтҗанова. Җырның исеме Сәләт белән без көчле. Автор башкаручысы да мин. Дөресен генә әйткәндә, бу минем беренче язып караган көем. Сәләт белән бергә без көчле, сигезле йолдыз таҗлары төсле, иҗат, акыл, фәндә үсеш өчен Сәләткә без чиксез рәхмәтле. Без Сәләт Раушан 2016 аланы. Һәм без Раушан йөрәктә җырын тәкъдим итәбез. Җанга дәва Сәләт Раушаным, ул безгә якты юл һәм терәк. Аланыма тугры каламын, бердәмлек ул үзе бер теләк. Димәк, менә шундый безнең финалистлар. Әйдәгез, аларга алкышлап алыйк. Тагын бер кат. Бик шәп җырлар, супер. Да. И для объявления победителя специальной номинации «Сәләт җырлый» мы приглашаем на эту сцену композитора, лауреата премии имени Мусы Джалиля, члена Союза композиторов России, друга Сәләт Эльмира Низамова. Конечно же, подборные аплодисменты, друзья. А также руководителя студии звукозаписи Rocket Records, друга Сәләта Айрата Ганиева. Алкышлар, алкышлар, дуслар! Ваши аплодисменты! Эльмир Низамов, Айрат Ганиев. Сүзне сезгә бирәбез. Да, для начала слово, пожалуйста. Хәерле кич, сәләтлеләр. Мин бик шатмын бүген бу сәхнәдә булырга һәм шаккатып тыңлап тордым җырларны. Сез барысын да булдырасыз, сез барысын да эшлисез. Һәм мин үзем җырлар гына язам, музыка гына язам, ә сез бөтен нәрсәне булдырасыз. Шуңа күрә мин сезне бүгенге бәйрәм белән котлыйм һәм бик шатмын шул бүләкне бүген бирергә. Айрат Ганиев. Добрый вечер, уважаемые гости, уважаемые участники. Добрый вечер, Сәләт. Друзья, на самом деле очень приятно видеть в зале так много талантливых, главное, амбициозных ребят. И вот хочу сказать, что с большинством из участников мне лично удалось поработать. Мы записали очень много песен, и я хочу сказать, что каждый из них на самом деле очень талантливые ребята. Давайте им поаплодируем, они серьезно клевые. Ну что ж, ну кому-то сегодня все-таки повезло чуточку больше, и я думаю, кому повезло чуточку больше, объявит Эльмир Низамов. Ну что ж, мы ждем имя победителя. Энҗе. Энҗе Әхмәтҗанова! Сезнең алкышлар! Энҗе, рәхим ит сәхнәгә! Друзья, громче, громче, громче! Котлыйбыз сине, Энҗе! Афәрин! Победитель получает диплом и специальный приз от нашего партнера студии звукозаписи Rocket Records, сертификат на запись песни. Друзья, ваши аплодисменты, конечно же, памятная фотография. И еще надо купить фото ясы. Партнерыбыз Rocket Records студиясенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ә җиңүчегә һәм калган катнашучыларга бетмәс илһам теләп, яңа җырлар көтеп калабыз. Алкышлар! Бик зур рәхмәт, большое спасибо! Алкышлар! Котлыйбыз! Котлыйбыз ничесенә. Дуслар, без дәвам итәбез. Туран, ничек соң әзерлек? Ислам, нинди сорау инде тагын? Без сәхнәдә, димәк, 100%. Юк, юк, стоп. Мин хәзер Самрух турында түгел, ә яңа алан, Канададагы Сәләт Монреаль аланы турында әйтәм. Ялгышмасам, син инде гаризаны тутырдың. Әйе, нәкъ шулай, беләсеңме, мин чыннан да бик телим, август аенда яңа аланга барырга. Сәләт Монреаль аланы. Кара әле, син күз алдыңа китер, мәсәлән, 2025 ел Сәләт форумы, анда барлык аланнар, Кандракүл, Батыр, Раушан, Рухият һәм алар арасында Сәләт Монреаль һәм кычкыралар: "Вива Монреаль! Вива, вива Монреаль!" Хей, мәсәлән, мәсәлән. Яки сорыйк әле, сез кайдан? Сәләттән, Монреальдан. Менә шулай булыр. Алай бирсә шулай булыр әле ул. Алкышлар әлбәттә. Көтәбез яңа проектка, әйе. Көтәбез яңа проектны. Алла бирсә әле Канадада, Монреаль шәһәрендә Сәләт клубы барлыкка киләчәк. Бүгенге көндә Татарстан, Башкортостан республикаларында һәм Самара өлкәсендә 20-дән артык Сәләт клублары эшләп килә. Әйдәгез әле аларның рәисләрен, кураторларын һәм клуб активистларын алкышлыйк. Алкышлыйк, әлбәттә. Һәм инде, дуслар, Ел клубы номинациясе, игътибар экраннарга. Внимание на экран. Без Сәләт Яшел Үзән клубы. Клуб 2016 елның сентябрь аенда Яшел Үзәннең 16 мәктәбендә оешты. Без Переведи, Түбәтәй, Нәрсә кайда кайчан һәм Безнең фикер интеллектуаль уеннарын рәхәтләнеп уздырабыз. Безнең сөрән Без яшел, без яшел, без Яшел Үзән клубы. Без Сәләт, без Сәләт, без Сәләт Яшел Үзән клубы. Без Сәләт Бөгелмә клубы һәм безгә 3 яшь. Без төрле интеллектуаль һәм күңел ачу чараларын үткәрәбез. Бар көчебезне җыйдык та, һәркем карый алга, алга. Кем соң рухта җиңә? Монда Бөгелмә тырыша. Без Сәләт Әлмәт клубы. Клуб активында 10 кеше тырышып эшли. Ләкин без үткәргән чараларда 100дән артык кеше катнаша. Иң зур проектыбыз Туган як фестивале. Әгәр син безгә кушылсаң, бергә булырбыз бер дулкында. Без Сәләт Самара клубы. Клубта Яктылык мәктәбенең 30 иң текә баласы катнаша. Аларның барлык максаты татар балаларының сәләтләрен үстерү. Самара клубы, без бергә! Самара клубы, Сәләттә! Җыелдык бергә, данны акларга, килдек без бергә, рухны сакларга, бар булган көчең ашыр тормышта, Сәләт ул мохит, тартыл син өскә! Сезнең алкышлар, дуслар, Ел клубы номинациясе. Һәм инде каршы алыгыз финалистларны. Ул да булса Сәләт Бөгелмә! Сәләт Яшел Үзән! Чакырабыз сезне сәхнәгә. Сәләт Азнакай! Сәләт Самара! Һәм инде Сәләт Әлмәт! Егетләр, кызлар, рәхим итегез. Алкышлар! Ел клубы номинациясе. И для объявления победителя в номинации Ел клуба мы приглашаем на сцену директора молодежного центра Сәләт Айгуль Габдрахманову. И президента 10-го. Да, 10-го президента клуба Сәләт и главного знатока сәләтовских песен Игоря Смирнова. Главный меломан. Айгуль апа, Игорь абый, рәхим итегез сәхнәгә. Һәм инде традиция буенча иң башта сүз сезгә. Айгөл апа. Сәлам, Сәләт! Быел инде бу яңа номинация, һәм шушы номинация булмас иде ки, булмаса безнең клуб активистлары, әйдәгез аларны алкышлыйк бергәләшеп. Бу беренчедән. Икенчедән, шушы балалар белән эшләүче укытучылар, аларга да аерым алкышлар. Әлбәттә, мәктәп администрациясе һәм безнең Сәләт клубларының кураторлары, әйдәгез аларны да матур итеп алкышлыйк. Мин үзем дә шушы клублар белән дулкынланам, аларның дулкынлануы менә монда сизелә. Ә аларның җан атарлары залдамы? Әйдәгез тикшереп карыйк әле. Кем өчен җан атасыз? Хәерле кич, тагын бер тапкыр әйдәгез алкышлап алыйк әле, алкышлар. Әгәр апа өчен җан атасыз дигәч, минемчә сез Сәләт өчен җан атасыз, чөнки бер-берегез белән шуның хәтле тыгыз элемтәдә. Әйе, бу чыннан да бик дулкынландыргыч, шушы сәхнәдә басып тору һәм клубларга барып шуны гына әйтәсем килә. Сез булмасагыз, гомумән, Сәләтнең эше авыр булыр иде һәм Сәләт тормышы андый ук кайнар булмас иде. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт һәм инде рәхим итегез. Кем җиңүче? Нинди клуб җиңде? Татарча әйткәндә барабанная дробь. Бергә, бергә, бергә. 3, 15. Сәләт Самара клубы. Сәләт Самара! Ел клубы номинациясендә җиңде. Сезнең кайнар алкышларыгыз. Победитель премии получает ценные подарки с символикой Самру. денежную премию по итогам формирования призового фонда «Самрук 2016» на площадке fond.salat.biz и, конечно, диплом победителя и заветную статуэтку. Самрук, ваши аплодисменты. Шулай, Бөгелмә Яшел Үзән клублары Ел клубы номинациясендә лауреат исеме һәм акчалата премия белән бүләкләнәләр. Һәм инде Ел клубы номинациясендә махсус бүләк белән Сәләт Әлмәт һәм Сәләт Азмантай клублары бүләкләнә. Тагын бер кат алкышлар лауреатларга, җиңүчеләргә һәм инде Игорь абый белән Айгөл апага. Алкышлар, аплодисменты. Һәм инде Ислам, беләсезме, киләсе артистларны чакырырга мин чыннан да бик шат, чөнки аларның иҗатлары безгә бик якын. Так, кемнәр алар? А, мин аңладым. Мин дә аларның җырларын бик яратам. Көн саен аларның YouTube'да яңа, сәгать саен яңа видеолары чыга. Әйе, әйе. Бик шундый моңлы җырлары. Һәм инде ул артистлар инде хәзер сәхнәдә, ул да булса син һәм мин. Димәк, Шикәрный төркеме. Шикәрный төркеме, әйе. Һәм инде дуслар, беләсезме, без уйлап таптык яңа җыр, ләкин безгә сезнең ярдәмегез кирәк булачак. Әйе, хәзер, дуслар, без безнең яңа җырны сезнең белән бергә башкарабыз. Ул шундый караоке форматында булачак. Димәк, хөрмәтле дуслар, безнең экраннарда булачак эмоцияләр. Безнең җыр вакытында сез ул эмоцияләрне күрсәгез, сез шул сүзне әйтергә тиешсез. Анда фразалар, эмоцияләр хәзер сез күрерсез. Әйдәгез башлап җибәрик. Беренче сүздән башлыйбыз, ул да булса беренче сүз шәп. Менә Тимур абый шәп дип күрсәтә, әгәр дә җыр вакытында менә Тимур абый күрсәтә, нәкъ шулай бу фотоны күрсәк, без шәп дип әйтәбез. Әйдәгез эшләп карыйбыз. 3:15. Шәп! Әйдәгез тагын да катырак. 3:15. Менә, афәрин, алкышлар үз-үзебезгә. Алга таба барабыз. Тагын яңа сүз. Следующее слово. Афәрин. Безнең Җәүдәт абый һәм афәрин. Хәзер без гадәттәгечә афәрин дип әйтмибез, ә тиз генә афәрин дип әйтәбез. Әзерме? Әйдәгез, 3:15. Афәрин! Афәрин, булды бу. Молодцы. Димәк, киләсе киләсе сүз, киләсе сүрә бергә булсын. Бергә булсын. Без әйтәбез, ош булсын дип, сез инде җавап бирәсез. Әйдәгез, тикшереп карыйк. 3:15. Бергә булсын. Ни өчен монда нәкъ менә бу фонда Рабит абый Батулла, ул безнең арабызда бүген. Исәнмесез, Рабит абый. Ни өчен соң нәкъ менә Рабит абый? Чөнки беренче тапкыр уйлап тапты бу сүрәне нәкъ Рабит абый. Рабит абый. Димәк, без аш булсын дип әйтәбез, сез бергә булсын дип әйтәсез. Ярый, афәрин. Истә калдырды. Алга таба. О. Бу безнең бу чыннан да бу сүз түгел, бу эмоция дип әйтергә була. Мимимишный шундый. Сезгә а дип әйтергә кирәк. Әйе, әйдәгез. Бу фотоны күргәч, алай дип әйтәбез. Китик, 3:15. Әйе. Вот, шәп, шәп. Алга таба барабыз. Ага, монда безнең Сәләт Бөгелмә сәркәшләре, сәркәшләре гадәттәгечә алар бит инде безнең мексиканецлар, алар иха дип әйтәләр. Әйдәгез, хәзер сез 3:15. Так, стоп, булмады. Әйдәгез, тагын да катырак. 3:15. Бөгелмә сәркәшләре бармы монда, юкмы? Бар. Молодцы. Бармы безнең тагын бер эмоцияләр? Әйе. Ага, безнең менә Әйе, димәк, Самрук премиум логотипын күрсәгез, шулай Самрук дип әйтергә кирәк булачак. Әйдәгез, эшләп карыйбыз. Самрук. 3:15. Самрук. Афәрин. Һәм инде сында, әйе, безнең фраза. Кем? Кем анда? Анда безнең Илназ Илназ абый. Кем Илназ абыйны ярата? Әйдәгез, алкышлап алыйк. Димәк, инде Илназ абыйның фотосын күрсәк, без мин яратам сине дип әйтәбез. Әйдәгез, кабатлап карыйбыз. 3:15. Вот, шәп. Алкышлар үз-үзебезгә. Торам, әйдә, хәзер кечкенә генә репетиция ясап карыйбыз. Әйдә. Безнең җырның беренче юлын әйтеп карыйбыз. Җәй башланды, сау бул мәктәп, сәлам, сәлам, монда бик шәп. Аңладыгызмы? Димәк, башлыйбыз. Киттек, алкышлар. Һәм музыка. Һәм куллар өскә. Әйдәгез бергә. Хоп, хоп. Молодцы! Афәрин! Киттек. Җәй башланды, сау бул мәктәп. Сәлам, сәлам, монда бик шәп. Син әйдәман, сәлкеш мин. Ә син директор. Афәрин! Башларга киттек, укулар калсын. Баш булсын. Сәләттә таптым беренче мәхәббәт. Миңа шундый рәхәт. Вакыт үтте, Безнең алан да бик Бездә дә, бездә көч, бездә рух. Безне көтә премия! Мин директор, әзерләнәбез форумга. Без җиңәргә әзер. Сәләт миңа чапанын бирде. Сәләт! Мин яратам сине! Сәләт! Мин яратам сине! Сәләт! Ишетелми? Сәләт! Сәләт! Тагын бер кат сәләт! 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 Бергә сәләт! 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 Мин яратам сине! Алкышлар! Үз-үзебезгә алкышлар, чыннан да. Яңа хит, димәк, клип төшерергә кирәк булачак инде, Ислам. Әйе, без без иң мөһиме без бергә аны эшләдек. Ә без инде дәвам итәбез. Туры, ни кызганыч, әлеге сәхнәдә безгә бирелгән вакыт ахырына якынлашты һәм безгә алмашка хәзер менә дигән дуэт чыгачак. Димәк, дуслар, сез әзерме? Кушылыгыз сәхнәдә искиткеч Гөлназ Сафарова һәм сәләтле джентльмен сәлкеш Йосыф Шәңгәрәй. О, Гөлназ! Ә кайда Фәнил? Не выдержал конкуренции. Шулай. Күрәсезме, какой здесь конкурент растет, замечательный, умный и талантливый мой соведущий Юсуф. Ваши аплодисменты, мы уступаем вам сцену. Рәхмәт сезгә, егетләр. Йосыф, ну син... Алай итмәгез инде, бик оялмассыз инде мине. Йосыф, оялма, бу синең йолдызлы шундый минутың, име, әйдә сәхнәнең уртасындарак чык та, исәнләш рәхәтләнеп зал белән. Рәхмәт, алайса дәвам итәбез. Сәлам, сәлам! Кәеф ничек? Ну, шәп, син дә елмаеп куй инде, Йосыф. Йосыф, я. Юл эчтән текст кабатлады теге сезнең белән бергә сәхнәдә бит кычкыра алмый микрофонга. Ну, кәефләребез яхшы икән, барысы да әйбәт икән. Без көтеп алынган һәм бик җитди номинациягә күчәбез. Итак, внимание на экран. Лауреаты премии «Самрук» 2016 в номинации «Директор года». Сәлам, мин Таһир Насибуллин. Минемчә, идеаль баш җитәк ул тәрбияле, тәҗрибәле, яхшы команда җыя белә торган һәм алар белән дөрес мөнәсәбәтләр төзи торган лидер. Кыз кеше дә, егет кеше дә бик яхшы баш җитәк була ала. Ләкин кемгә күбрәк килешә дип сорасагыз, күргәнегезчә, егет кешегә. Сәләт ул дәүләт. Мин Альбина Кадирова. Җитәкче эшендә иң мөһиме ул башкалар булдыра алмаганны булдыра алу. Ә инде директорга килгәндә, минемчә, иң шәп директор ул егет кеше. Сәләт ул минем өчен гаилә. Минем исемем Илдан Юнусов. Иң әйбәт баш җитәк ул яхшы команда җыйган кеше. 2016 елда мин ике тапкыр әти булдым. Беренче тапкыр Сәләт Яр Чаллы командасына, икенче тапкыр үземнең улыма. Сәләт ул мохит. Каршы алыгыз! Таһир абый! Илфан абый! Һәм Альбина апа! Дуслар, җиңүче исемен ишетергә әзермесез? Әйдәгез, аларга тагын бер тапкыр карыйк. Аларны фотога һәм видеога төшерик, чөнки тиздән алар арасыннан да лидер билгеле булачак. Для награждения в номинации «Директор года» разрешите пригласить на эту сцену директора технопарка в сфере высоких технологий IT-парк Антона Олеговича Грачева һәм сервис телекомпанияләр группасы директоры, форум кысаларында узган Сәләт ветераннары форумы җитәкчесе. Сәләтнең күп кенә проектларында актив катнашып, үз ярдәмен күрсәткән Сәләт ветераны безнең иганәчебез, якын дустыбыз Лениза Ризванова. Хәерле кич, сәлкешләр! Хәлләрегез ничек? Чыннан да, Гөлназ әйтеп китте инде, иң җитди номинация ул директор номинациясе. Чыннан да, директор ул җылы, күңелле, бик җаваплы, кеше күңел кеше күңелен белә торган, балаларны яхшы аңлый торган җитәкче булырга тиеш, лидер булырга тиеш һәм төрле хуҗалык сорауларын да, мәсьәләләрен дә хәл итә белә торган кеше. Безгә, мин жюри әгъзасы буларак та әйтә алам, безгә шушы өч директор арасында иң яхшысын, лауреатны сайлау бик авыр булды. Менә сезнең арада да бүген кемдер Таһир өчен, кемдер Илдан өчен, кемдер Альбина өчен җан атып утыра торгандыр. Шулай бит? Кем Таһир өчен бүген җан атып утыра? Ә кем Альбина апагыз өчен? Ә кем Илдан өчен? Менә, менә күрәсезме инде, ничек авыр булды безгә. Ләкин җиңүче берәү генә булырга тиеш һәм без берничә секундтан җиңүченең исемен беләчәкбез. Всем привет, салям, салят. Каждый приезд на любой из праздников Салят – это большое-большое удовольствие для любого, кто, наверное, может быть, и часто бывает, и редко приезжает, и этот праздник не исключение. Спасибо огромное организаторам и огромные вам аплодисменты за это. Салят – это большая школа. Сколько раз я не приезжал, каждый раз открывал для себя что-то новое. Школу талантов, школу знаний, школу уважения. И вот сегодня узнал от Тимура, что, оказывается, за все время существования Салят уже больше 80 семей среди выпускников, взрослых, членов Салят образовалась. Это действительно огромная-огромная победа всей большой семьи Салят. Большие-большие аплодисменты всем за это. Ну и как в любой школе, в школе есть директор и 3 претендента года на то, чтобы стать директором, и барабанная дробь. Итак, директором года становится Альбина Кадирова! Альбина Кадирова безнең җиңүче! Әйе, бик зур рәхмәт. Дөресен генә әйткәндә, это очень волнительно. Но я на видео сказала, что лучший директор – это парень, и я этих слов назад не беру. Вот, и я считаю, что менә бу Самрух кеше, ул минем бик якын дустыма, минем кулдашыма, минем киңәшчемә дә китергә тиеш, ул да булса Таһир абый Насыйбуллин. Кызганычка каршы, без бу Сәмрух ел премиясе тапшыру кануннарын боза алмыйбыз. Жюри әгъзалары Альбинаны җиңүче итеп игълан иткән икән. Димәк, Альбина Кадирова безнең җиңүче лауреат. Танышына да яхшы директорлар, шуңа күрә барысына да рәхмәт, барысына да алкышлар тагын бер тапкыр һәм әлбәттә бүләкләр. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән кыйммәтле бүләкләр. Фан-Сәләт Фест мәйданчыгында акча җыю нәтиҗәләре буенча билгеләнәчәк акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Лауреаты премии награждаются дипломами, а также сертификатами студии эффективных тренировок Luxury Fit. Наши аплодисменты победителю! Алкышлар сезне! Юсуф, нәрсә көтә бездән дә план буенча? Безнең хәзер гость һәм общее фото. Әйме, алар булдылар. Әйе. Аннан соң нәрсә була безнең? Хәзер бит Бикафест фестивале җиңүчеләре һәм жюри әгъзаларыннан чыгыш бит. Ул фикердәшләр һәм төрле буын вәкилләренә багышланыр әлеге чыгыш. Дуслар, сәхнәдә искиткеч трио. Өч чибәркәй, Алинә Шәрипҗанова, Энҗе Әхмәтҗанова һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Аларны каршы алыйк. Шулай, Гөлназ апа, син беләсеңме, без Сәләттә кулланган кайбер сүзләр безнең татар телебездә бөтенләй дә юк икән. Нинди сүзләр, мәсәлән, ул, Йосыф? Мәсәлән, баш җитәк, әйдаман, хәтта сәлкеш сүзе бер сүзлектә дә юк икән. Димәк, тиздән аларны тагы да тулыландырып, тагын яңа сүзләр уйлап чыгарып, зур сүзлеккә кертеп куярга кирәк булачак. Чөнки сәлкешләр арта, ә сүзләр елдан-ел популярлаша. Эх, бер заман мәктәп ашханәсенә кергәч, аш булсын дигән сүзне ишетеп шәп булыр иде. Ә, аш булсын! Бергә булсын! Кайберәүләрнең аппетитларын кузгаттың инде син хәзер, әйме? Ну, сез аңлыйсыз, дуслар, без Ел сәлкеше номинациясенә килеп җиттек. Һәм, һәм барысы да экранда. Сәлам! Минем исемем Сабир Галимуллин. Мин 2014 елдан Сәләттә, Сәләт Санак, Сәләт Балтач аланнарында Болгар туган тел форумында катнаштым. Зур казанышым, ул да булса Сәләт Самара клубын оештыру һәм өченче дәрәҗәгә лаек булу. Тормышта минем өчен әни киңәше бик тә мөһим. Мин Ләйлә Муратшина, Сәләт Биләр каласы сәлкеше. Сәләттә инде мин ике ел. Яраткан фәннәрем ул физика, информатика һәм сәнгать дәресе. Иң зур казанышым ул Сәләт Аксубай клубын оештыру. Булып чыкмас дип беркайчан да курыкма, эшлә, иҗат ит, алга бар! Сәлам! Белгәнегезчә, исемем Рәмис Садриев. Сәләттә 2012 елдан. Яраткан шөгылем мәзәк язу, күрешкәч, сөйләрмен. Яраткан фәнем ул бер, ышанмассыз, тарих. Апам миңа һәрвакыт әйтә, энем, үз-үзең булып кал. Ә мин җавап итеп, елмаям гына. Чөнки елмаю тормышны озынайта. Мин Шаюмин Айдар. Мин Сәләттә 2011 елдан. Минем иң яраткан шөгылем интеллектуаль уеннар. Бу уеннарда катнашканда мин интеллектуаль яктан үсәм. Тормышта иң ярдәм иткән киңәш, әтиемнең киңәше. Мин Алинә Хәмидуллина. Сәләттә мин 2014 елдан. Мәктәптә мин химия, биология һәм инде ана телен, татар телен яратып укыйм. Тормыш девизым ул һәрвакыт алга барырга һәм беркайчан да югалып калмаска. Мин Адель Абдурахманов. Мин Сәләттә 2005 елдан. Һәм мин яраткан аланымда Рухияттә ике тапкыр булдым. Мин театр һәм режиссура осталыклары белән шөгыльләнәм. Сәхнәгә чыккан саен, мин үземне зур сәнгатьнең өлеше дип хис итәм. Тормышта нинди генә авырлыклар булса да, максатыңа иреш. Сәлам, минем исемем Айгөл Шакирова. Сәләттә мин 2012 елдан. Яраткан фәннәрем икәү, биология һәм математика. Минем тормыш девизым, беркайчан да үз хыялыңнан баш тартмаска. Минем кебек хыялланып яшә! Сәлам, дустым, мин Рафаэль Камалеев, мин Сәләттә 13 елдан. Минем яраткан шөгылем ул, җырлар һәм шигырьләр язу, аларда мин илһам табам. Иң зур казанышым, минемчә, ул Бөтенрәсәй нәфис сүз конкурсында беренче урын. Тормыш девизым минем, үз өстендә эшләсәң, барлык нәрсәгә дә ирешерсең. Ну что ж, на сцену приглашается лауреаты по номинации Ел сәлкеше Рафаэль Камалиев, Айгель Шакирова, Рамис Садриев. Наши аплодисменты. Для награждения в данной номинации приглашаем на сцену начальника управления Министерства образования и науки Республики Татарстан Гульназ Хамзовну Исмагилову под наши аплодисменты. Кадерле кунакларны алкышлап сәхнәгә чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле сәләтлеләр. Хәерле кич, Сәләт аланы. Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән бүген Сәләтнең шушы тантаналы кичәсендә сезне тәбрикләргә, чын күңелдән изге теләкләрне җиткерергә рөхсәт итегез. Сәләт һәрвакытта да Мәгариф һәм фән министрлыгы белән беренче көненнән үк бергә эшләде. Мәгариф һәм фән министрлыгы Сәләткә ышанды. Сәләт аның өметен аклады гына түгел, ул аны киләсе буыннарга җиткерерлек итеп, менә дигән милли яшьләребезне тәрбияләп, бөтен дөньяга таратучы Сәләт аланы булды. Киләчәктә дә Сәләткә уңышлар телибез. Безнең халкыбызның киләчәге Сәләтнең киләчәге белән берлектә үрелеп бара. Уңышлар сезгә. Һәм бу тантаналы сәхнәдә үземнең булган кичерешләремне дә әйтми калдыра алмыйм. Чөнки Сәләт 94 нче елда башланып киткәндә, безне дә үз кочагына сыендырып, шушы үрләргә җиткергән Сәләт ул. Сәләт шәп, Сәләттә рәхәт, Сәләткә озын гомер телибез! Бик зур рәхмәт һәм хәзер без Ел сәлкеше исемен дә атаячакбыз. Ел сәлкеше номинациясендә җиңүче Айгөл Шакирова. Ел сәлкеше Айгөл Шакирова. Әйдәгез барыбыз бергә күмәкләшеп фото ясыйк. Алкышлар белән озатабыз. Ә инде сәхнәгә без чакырыбыз. Шулай ук кайчан сәлкеш булган микән ул, юк микән, мин белмим, ләкин ул әйдаман булган кеше. Бәлки өлкән әйдаман да булгандыр? Бәлки өлкән әйдаман да булгандыр, ләкин шуны әйтә алабыз, барлык сәлкешләр, әйдаманнар, ветераннар аны бик яхшы белә, чөнки ул үзе дә инде хәзер шушы Сәләт ветераны титулына лаек кеше. Илнар Сафиуллин, дуслар, сезнең каршыгызда. Сәләтне без аннан башка, аны сәләттән башка күз алдына китерә алмыйбыз. Каршы алыгыз. Таптым, мин аңладым ул юлым бер юлы су юлымда бергә тоташкан чаптым. Карамадым кирегә биредә эзләремнең тирәнлеге саеккан. Калдым, мин адаштым, кайтаваз урманымда шәүләсе агачлар урманында анда зур аланлы шатында сәләм базарында тауларым күз алдымда. Тауларым күз алдымда. Куллар, куллар! Үзгәреш диванында. Үземне эзләдем. Алкышларыбыз, дуслар. Һәм Сәләт оешмасы активистлары безнең алкышлар, дуслар. Шушы хис-кичерешләр өчен дустыбыз һәм Сәләт ветераны Илназ абый Сафиуллинга һәм яраткан әйдаман апаларыбызга бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Әйе, әлеге җыр 2016 елда Сәләт Биләр Биләр форумында ул туган иде һәм хәзерге мизгелдә бер без үзебезне тарихи Биләр җирлегендә итеп хис итеп алдык, шулай бит? Инде киләсе номинация бик үзенчәлекле, чынлап әйтәбез. Беренчедән, бу махсус номинация һәм биредә катнашучылар көнләшлектән чит торалар. Ә икенчедән, хәзер сәхнәгә менгән кешеләрдән беркемгә сайларга кирәк булмаячак. Чөнки хәзер сәхнәгә безнең остазларыбыз, мөгаллимнәребез һәм укытучыларыбыз күтәреләчәк. Ә андыйлар бездә бик күп. Аларның һәрберсенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Без сезнең алда баш иябез. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Ә инде Ел остазы номинациясендәге кешеләрнең исемнәрен атар өчен сәхнәгә Сәләт фондының башкарма директоры Тимур Сөләйманов күтәрелә. Без аны алкышлап каршы алабыз һәм сәхнәне остазларга тапшырырбыз. Кабат хәерле кич. Кәефләр рәхәт, кәефләр чын-чынлап шәп һәм бераз дулкынланам. Әлбәттә, кулымда конверт юк, әмма чын-чынлап без хәзер Сәләт мөхитендә бик без хөрмәт иткән кешеләрнең исемнәрен хәзер мин әйтәчәкмен. Әлбәттә, алар бик күп һәм без бик күп кешеләргә, укытучыларыбызга рәхмәтле. Әйдәгез, яңадан алкышлыйк барлык, барлык укытучыларыбызны. Әмма бүген, бүгенге кичәдә мин ике исемне әйтәчәкмен. Ел остазы номинациясендә Сәмрух премиясенең бүләгенә лаек булган һәм шушы сәхнәгә мин чакырам, баш иям, Рабит абый Батулланы һәм Илдус абый Таһировны. Әйдәгез, көчле итеп алкышлыйк. Ә рөхсәт итсәгез, әйдәгез хәтта басып чакырыйк безнең зур, мөхтәрәм остазларыбызны шушы сәхнәгә. Сез сүз әйтәсез, аннары без инде тапшырырбыз дипломнарны. Сәламнең дә сәламе, иң кайнарлары сезгә. Чөнки сез милләтебезнең иң кайнар өлеше. Сез безнең киләчәгебез. Бүгенге көнне татар факторы дөнья буе сәяхәт кыла, алга бара. Татарстаныбыз мисаллы республикага әверелеп, халыкара мәйданына чыга. Һәм инде бу барыш сезнең кулга тапшырылачак. Киләчәк сезнең кулда. Шунлыктан сез милләтебез сагында, телебез сагында, яшәешебез сагында булырга тиешсез. Һәрвакытта да. Әгәр дә шулай булса, безнең киләчәгебез иң, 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 иң бәхетлеләрдән булачак. Шулай булсын, бергә булыйк, бергә яшик. Саумы, Сәләт! Менә бүген иртән генә мин җылап утыра идем. Телебез бетә, милләтебез юкка чыга, мәктәпләребез ябыла, татарлар туган балалар да урысча сөйләшә, дип үкереп җылап утыра идем. Ә менә монда килгәч, шаккаттым. Юк икән бит, бетмибез икән бит әле. Чөнки сәләт бар. Сәләт булганда татар халкы бетми, чөнки бу сәләттән чыккан кешеләр, алар җитәкчеләр, баш җитәк кенә булып калмаячаклар, президентка кадәр барып җитәрләр. Һәм аларның рухында, сезнең рухта ана җанлылык, гаилә җанлылык, ана телен саклау, йолаларны саклау, үзеңнең балаларыңа үзебезнең матур йолаларыбызны тапшыру, ул сезнең өстә хәзер. Шуңа күрә мин бу кичәдә дулкынланып утырдым һәм инде шатлыгымнан җылы яздым. Менә күрәсез, берсе кайгыдан җылап, икенчесе шатлыктан. Шатлыктан җылау. Монысы моның ләззәтлерәк. Шатлыктан җылау. Инде шул кадәр көч күп куйгансыз бүгенге кичәгә. Аннан соң теге фильмнарыгыз карагыз сез. Шаккаткыч әйбер. Без яшибез әле, Аллаһ бирсә. Амин. Яшәргә язсын, бик зур рәхмәт. Килүегез өчен, фикерләрегез өчен. Һәм шушы сәләткә остаз булуыгыз өчен безнең алкышлар, дуслар. Фото, истәлеккә фотога төшик. Аны сәләтнең иң түренә элеп куербыз, Алла бирсә. Һәм без сезне сәләттә күрергә һәрвакытны шат. Шулай бит, дуслар? Әлбәттә, шулай инде бу, Гөлназ апа. Тимур, юк, юк, китми, тор. Йосыфның нәрсәдер әйтәсе киләдер әле монда. Ярыймы мин залга барсам, үзебезнекеләр белән ел аланы номинациясендә нәтиҗәләрне команда белән бергә ишетәсем килә иде минем. Тимур, синең урының да буш анда, әйме, мин Бар буш урыннар. Әнә анда бик дөрес кешеләр утыра, бар инде минем урын алды. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Ә без Йосыфка алкышлар бүләк итәбез. Менә дигән алып баручы, бик талантлы, сәлкеш Йосыф Шәңгәрәев. Афәрин Йосыфка һәм афәрин бүгенге кичәне чынлап та оештыручыларга, зур командага, Сәләт яшьләр, Сәләт яшьләр үзәге командасына, Сәләт яшьләр фонды командасына һәм барлык, барлык партнерларга. Безнең партнерлар турында без махсус тукталып әйтеп үтәсебез килә, потому что специальной номинацией премии этого года является номинация «Партнер года». Эта номинация, так же, как и предыдущая номинация, ее хотелось бы раздать каждому. Һәрберегезгә рәхмәт сүзләрен әйтеп, менә шушы номинациядә махсус приз бирергә кирәк. Әмма Самрух ул Самрух ул бер генә. Һәм һәрбер юнәлештә, һәрбер специаль номинациясендә дә ул берәү генә. Һәм ел партнеры номинациясендә дә безнең бар быел бер генә җиңүче. Ну, традиция икән традиция, барабанная дробь, татарча әйткәндә. Һәм хәзер без аның исемен беләчәкбез. Под эти бурные аплодисменты и под эту барабанную дробь. Сейчас диджей судорожно ищет барабанную дробь. Разрешите на сцену пригласить директора Республиканского центра «Лето» Раиля абый Муратшин. Без чакырабыз Җәй яшьләр үзәгенең җитәкчесе, директорын Раил Муратшин. Сезнең алкышларыгыз. Һәм әлбәттә, Раил, сиңа сүз белмичә булмас. Рәхим итегез, ә без алкышлыйбыз һәм әлбәттә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Добрый вечер, дорогие друзья. Огромная честь и большое удовольствие присутствовать сегодня на этом мероприятии, тем более получить такую премию, тем более один. Саляту долгих лет жизни, надеемся на дальнейшее взаимное сотрудничество. Спасибо большое. Спасибо вам, Раиль Шамилевич. Так, ну, уж очень семейная обстановка, менә шундый җылы, бер түгәрәк өстәл кебек, менә без күп тә 500 кеше, әмма гаилә мөхите. Шуңа күрә әйтеп китә алмыйм. Раиль Муратшин, теге, да, вроде как центр, вроде как много центров есть. Әмма җәй яшьләр үзәгенә килгәндә, менә аның кулларында, аның җилкәләрендә бик зур җаваплылык. Һәм менә безнең быел Сәләтнең 25 аланы оештырылачак, Алла бирса. Ә җәй дәвамында республикада бик күп төрле-төрле аланнар, төрле оешмалар шул аланнарны алып бара. Һәм иң беренче һәм капитан, менә шушы зур команданың капитаны ул Раил абый. Шуңа күрә сезнең алкышлар белән бергә без тапшырабыз менә шул матур дипломны Раил Курамшин һәм синең командаңа. Сәләт оешмасыннан кечкенә генә бүләк, презент сезнең өчен. Һәм фото, Тимур, фото турында онытмагыз. Әйдәгез, мин дә басам бу якка, әйе. Бик зур рәхмәт. Инде Сәләтнең фотоальбомы шактый тулылана бүгенге фотосурәтләр белән. Ә безнең кичәбез дәвам итә һәм безнең алда тагын бер номинациябез бар. Әйе, әмма шушы номинациядә нәтиҗәләрне әйткәнче, әйдәгез әле безнең видео режиссерны сорыйк fund.salat.biz сайтын яңадан күрсәтергә. Давайте посмотрим, какова будет премия победителям премии «Самрух». Фанд Сәләт Биз. Какую сумму нам удалось собрать общими усилиями? 142 мең акча. Димәк, җидегә бүлсәк, 20 мең сум. Котлыйм! Яхшы сумма. Яхшы сумма, димәк, ел аланы номинациясе. Һәм бүгенге көндә Сәләт профильле аланнарының географиясе ул Татарстан Республикасы белән генә чикләнми, шулай бит. Быел шулай ук күрше Башкортстан, Чувашия һәм Марий Эл республикаларында да әлеге лагерь үзенең канатларын җәйде. Әйе, ел аланы чын-чынлап үзенчәлекле номинация, чөнки нәкъ менә җәйге аланнар аша балалар Сәләт дөньясы белән таныша. Итак, я думаю, что мы много говорить не будем. Всем известно, что такое алан, как там хорошо, уютно, весело и комфортно. Поэтому мы объявляем номинацию «Ел аланы». Внимание на экран! Без Сәләт Сана. Безнең аланда 80 шәп сәлкеш ял итә. Һәм безнең юнәлеш IT юнәлеше. Безнең аланда егетләр саны кызларга караганда күбрәк. Һәм нәкъ безнең аланда санак белән программистлар, ә программистлар белән кызлар идарә итә. Сәләт санак пупсиклар. Пучум-пучум. Без Сәләт Батырдан. Сәлам. Сәләт Батыр аланының өч үзенчәлеге дигәндә, беренче үзенчәлек ул Сәләт Батыр иң шәп алан. Икенче үзенчәлек. Беренче үзенчәлекне бездән кала бик күп кеше белми әле. Һәм дә өченче үзенчәлек икенче үзенчәлектән чыга. Безнең алан бик тә серле алан. Без Сәләт Яр Чаллы. Без иң яшь алан. Максатыбыз балаларны төрле яктан үстерү. Чаллы бик шәп, бик шәп. Монда безгә рәхәт, Чаллы бик шәп, бик шәп. Check it out. Азнакай, хай. Сәләт Азнакай үзенчәлекләренә килгәндә, Биләрдә була торган арафаткалар, Сәләт тәхәллүс һәм инде өченчесе ул җитәкчеләр үз вазыйфасын буыннан буынга биреп бара. Без Сәләт Гайрәт. Бездә 70 бала ял итә. Аланыбызның үзенчәлекләре. Без Буада. Без Сәләтнең иң гайрәтле аланы. Һәм өченчедән, без Сәмрух премиясенә иң якын аландыр. Чөнки безнең аланыбызның символы ул Сәмрух кышы. Бу итекә алан килдек без Буадан бер кечкенә дәүләт Җәүдәт абый рәхмәт. Буада, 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 Буада. Җырлыйбыз һәм биибез дуслар белән монда. Ха-ха! Hey диджей, без рухияттән кайдан? Рухияттән. Безнең аланда иң иҗади, иң сәләтле, иң чибәр, иң гүзәл, иң матур 87 бала ял итә. Сәләт рухият ул. Иҗат. Гаилә һәм җаваплы мәхәббәт. Сәлам, без Сәләт Бөгелмә аланы. Сәләт Бөгелмә аланы беренче тапкыр 2008 елда уздырылды һәм бүген дә үз эшен дәвам итә. Безнең аланда Татарстанның төрле районнарыннан җыелган 100 бала ял итә. Башка аланнардан аермалы буларак, Сәләт Бөгелмә аланы үз чараларын ел дәвамында уздыра. Без 18 көн белән генә чикләнмибез. Вива Бөгелмә, вива, вива Бөгелмә, хей, вива Бөгелмә, вива, вива Бөгелмә, хей! Без Биләр каласы. Аланыбыз 2000 елда оешты. Бездә 80 бала ял итте. Төп юнәлешләребез ул тарих, экология һәм татар мәдәнияте. Сәләт Биләр каласы, монда мәңге каласы, бердәмлектә көч безнең, сәламлибез без сезне. Һәрберсе Сәмрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр. Фан.Сәләт.Биз мәйданчыгында акча җыю нәтиҗәләре буенча билгеләнәчәк акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән кадерле Сәмрух сынын алачаклар. А также лауреаты будут награждены подарком от нашего партнера компании Around Room, первой в мире команды квест виртуальной реальности космос. Around Room приглашает лауреатов Ел аланы испытать ощущение невесомости и не только от победы, но и от полета в открытом космосе. Алкышлап алыйк әле безнең партнерга. Ел аланы номинациясендә лауреат исеменә лаек булган киләсе аланнар чакырыла. Сәләт Биләр каласы. Афәрин. Сәләт Рухият. Сәләт Санак. Алкышлар, өч алан лауреат исеменә лаек. Һәм Ел аланы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен кадерле кунагыбызны сәхнәгә чакырабыз, каршы алыгыз. Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең киңәшчесе, Сәләт попечительләр советы әгъзасы Җәлил Шәүкәтович Сөләйманов. Хәерле кич, хөрмәтле сәлкешләр, хөрмәтле җитәкчеләр, хөрмәтле әйдаманнар, баш җитәкләр һәм кунаклар. Беренчедән, попечительләр советы рәисеннән Марат абыегыздан сезгә бик каты күп сәламнәр. Шушы сәламгә кушылып китә Алик абыегыз да Прагадан. Сәлкеш ул без, без сәлкеш. Озак еллар яшәдегез. Ура! Рәхмәт! Һәм хәзер иң дулкынландыргыч мизгел. Җәлил абый, ашыкма. Менә алар безнең Дулкынлансын безнең аланнар. Дулкынлансын, залда бераз көтсен. Бәлки бар вариантлар. Кем җиңә? Кем җиңәчәк? Кем Биләр өчен? Әйбәт, ә Рухият өчен? Ә Санак өчен? Ә Сәләт өчен? Димәк, Димәк, җиңде Сәләт! Сәләт тәкъдиргә кычкырдылар. Сәләт Рухият! Рухият! Ел аланы номинациясе җиңүчеләре. Сәләт Рухият! Таралышмыйбыз, әйдәгез барыбыз бергәләшеп фотога төшәбез. Барыбыз бергә, бергә, бергә. Камерага якынрак килик. Ә без алкышлыйбыз җиңүчеләргә, дуслар. Афәрин! Рәхмәт, Җәлил абый. Ә без сезне җибәрмибез, кызлар. Сез монда калыгыз. Чөнки безнең Хәзер сез биячәксез монда. дипломнар белән. Ламбада. Сәләттәгечә ламбада. Иң дулкынландыргыч мизгелләр. Алар инде артта калды. Артта калды. Ә хәзер иң көчле кульминация мизгеле. Чөнки без шушы сәхнәгә барлык лауреатларны, финалистларны чакырабыз. Барысын, барысын чакырабыз. Тагын бер тапкыр рәхмәт әйтәсебез килә сезгә. Сез Сәләт белән бергә, Сәләт сезнең белән бергә һәм без зур көчкә ия. Бергә булганда без булдырабыз һәм чынлап та Сәләт һәрвакытны алга, алга һәм бары тик алга барсын. Әлбәттә, кемдәдер бүген зуррак диплом, кемнеңдер сәмрух кошы бар. Әмма дөресен әйткәндә, сез барыгыз да җиңүчеләр. Сезгә зур рәхмәт, чөнки без бер команда, бер гаилә. Һәм әйдәгез хәзер сез менә шушы залны алкышлагыз һәм бүген килгән барлык кунакларны. Сезгә рәхмәт. Рәхмәт әйтәсебез килә бүгенге кичәне оештырган зур командага һәм барлык министрлыклар, хөкүмәтебез, безнең партнерлар, остазлар, әти-әниләр, Сәләт клублары, укытучылар, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, һәм тагын бер тапкыр рәхмәт. Ә инде китәргә ашыкмагыз, әйдәгез, барыбыз бергә шушы кичәне йомгаклап җырлыйк. Минемчә, туры басып җырласак, тагын да күркәмрәк булыр, эмоцияләр артыр һәм без Сәләтнең зур көч икәнлеген тагын бер тапкыр исбатларбыз һәм күрсәтербез. Бәйрәм белән, дуслар! Алышкан әллә, күчкәндә җәйгә сулыша, кышкы даланың һәм нидер галәмдә үзгәрсә кеше тулыша, оча алам офыкка тикле илтә. Канатымда һәрбер иртә җигеп яшь җилләрнең барын, без кояштан өстә очабыз, зәмрүҗәя канатларын, зәңгәр күкне кочабыз, без очабыз. Көн алышкан мәлдә ычкынса бәйдән яңгырлар, югалса вакыт, гел бер-берсен әйдәп, төп елгалар агылар, туң җирдә ятып, һәм эретеп котып карын, җәя саңлык канатларын, җигеп яшь җилләрнең барын, без кояштан өстә очабыз, зәмрүҗәя канатларын, зәңгәр күкне кочабыз, без очабыз. Һәм котып карын, җәя самрук.